Кичерелгән һәм гөнаһлары бетерелгән кешеләр бәхетле. Гөнаһны Ходай кичергән һәм теле белән юма алмаган кеше бәхетле. Көн буе сиңа ягулыклар чиекләрен искерде. Шыпырт булам, чөнки кулың көн-төн мине авылтырып тотты. Күгән чәкчәксез җаным кырылган чакта кабат газапландым. Канаусызлыгымны тойдым һәм гөнаһларымны яшермәдем. Канаусызлыгымны Ходайга әйтеп үкенермен дидем. Һәм син күңелемне бозган кичердең. Шуңа кирәкле вакытта сиңа һәрбер яраулы инәләр. Шунлыктан барсылык ташылган суларда якын килсеннәр. Миңа чолган кайгының сөенчүләре, син сөенчем чорнап, алга кара минем коткар. Сине акыллыларымны һәм шушы барсы юлга сиңа өйрәтмә. Күзләремне сиңа салырмын. Акыллары булмаган һәм чаптыр кебек булмагыз. Алларны үзең теләгәнчә йөрәтсәң, йөрәгеңне киереп авызлыклыйсың. Гөнаһларыңны кыен күп, әмма Ходайга өмет тотучыны рәхим чолгар. Әй бәндәләр, Ходайга сөйнәп калыгыз һәм дөрес күңелеңне барыгыз да аның белән мактаналыгыз.